Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Дулкынландыргыч хушлашу мизгелләре Әлмәттә үз теләкләре белән хәрби хезмәткә алынучыларны озаттылар. ВИЧ йоктыру саны буенча республиканың көньяк-көнчыгыш районнары арасында лидер билгеле. Леногорск укучылар өчен профилактик әңгәмә узды. Газета битләрендә шын тормыш, Знаметруда һәм Әлмәт таңнары газетларына язылу башланды. Акчаны янга калдырып, басмаларга отышлы язылу юлы нинди? Кичә Әлмәттә үз теләкләре белән хәрби хезмәткә алынучыларны озаттылар. Алар контракт буенча хезмәт итәргә юл алды. Ир-егетләрне озатырга туганнары һәм якыннары җыелды. Хәрби комиссар изге сүзләрен җиткереп, исән-сау әйләнеп кайтуларын теләде. Контракт буенча хезмәткә китәр алдыннан хушлашу айруча күңелләрне айкый. Ир-атларны озатырга туганнары һәм якыннары җыелды. Аларның кайберләре якын кешеләрен беренче тапкыр гына озатмый. Хәрби комиссар Ришат Сабиров ир-егетләргә тизрәк әйләнеп кайтуларын теләде. Пути следует соблюдать меры безопасности. Самая главная задача вернуть с победой живым здоровьем. Всем желаю здоровья. Башта Әлмәтләргә уку бүлекчәләрендә әзерлек үтәргә туры киләчәк. Шуннан соң гына аларны хәрби частьларга озатачаклар. Контракт төзегәндә сугышчыларга бер тапкыр бирелә торган пособие каралган. Аның күләме 195 мең сум. Алга таба түләүләр 204 мең сумнан башланачак. Тагын бер өстенлек бар. Оборона министрлыгы хисабына тиз арада торак алу мөмкинлеге. Шулай ук башка социаль ташламалар һәм гарантиялар да каралган. Хәрби контракт төзү мәсьәләләре буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Анда хезмәткә сайлап алу пункты урнашкан. Хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә ярдәм алу өчен махсус штабка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул яшьләр үзәгендә урнашкан. Шушы көннәрдә Зәй районыннан 10 егет хәрби хезмәткә алынды. Бу быелның көзге чакырылыш кампаниясе кысаларында беренче зату. Чакырылыш 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге вакыт эчендә хәрби комиссариат киеренке режимда эшли. Зәй районыннан 60 кеше бу көздә армияга китәчәк. Хәзер хәрби комиссариатта хезмәткә чакырылучылар медицина комиссиясе үтә. Армияга физик яктан сәламәт егетләр генә чакырыла. Көзге чакырылыш кампаниясының үзгә яклары юк. Вакытлы хәрби хезмәт Россия Федерациясе территориясендә узачак. Хәрби комиссариат белгечләре хәрби хезмәткә чакырылучыларның армияга яхшы әзерлеген билгели. Алар көчле рух белән ватан сагына җыела. Армиядан качучылар белән дә эш алып барыла, аларның саны кимегән. Бу хәрби хезмәттән качкан өчен җәзаны кырысландыру нәтиҗәсе. Хәзер административ штраф 3 меңнән 30 мең сумга кадәр арттырылган. Аерым очракларда 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү, 200 мең сумга кадәр штраф яный. Көзге чакырылышка Татарстаннан 3 мең кеше хәрби хезмәткә алыначак. 6 тонна гуманитар йөк махсус хәрби операция зонасына юл тотты. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы Әлмәттә узган елның сентябрь ахырында эшли башлады. Яшьләр үзәгенә бөтен районнан ярдәм китерелә. 22 ел ахырына исә шәһәр халкы 2 тонна ярдәм җибәргән. Шушы көннәрдә чираттагы гуманитар йөк озатылды. По одной берите, потому что бывает коробки, что тяжелая. Одна не тяжелая, другая может быть тяжелая. Төрле авырлыктагы тартмалар алгы сызыкка һәм тылга юл ала. Әлмәтләр хәрби операция зонасында 40лап исемле посылка җыйган. Узган елның сентябрь ахырыннан Әлмәттә үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы эшли башлады. Сугыш линиясына ярдәм җибәргә теләүчеләр агымының иң югары ноктасы көз-кыш айларына туры килде. Җылы уйык башлар, ут кабызу чаралары, хуҗалык кораллары, дарулар, шәхси гигиена чаралары җыелды. Изге эшкә яше дә, карты да, бюджет хезмәткәрләре һәм бизнес вәкилләре кушылды. Ел ахырына Әлмәттән сугышчыларга 2 тонна йөк китте. Ихтиҗлар әле дә шул ук, салкыннар да үзенекен итә. Кайбер волонтерлар тартмалар җыя һәм машинага төй, икенчеләре исәп-хисап алып бара. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабында барлыгы 15 волонтер эшли. Эшнең иң катлаулы өлеше әйберләрне сортларга бүлү, бигрәк тә посылкалар, авыллардан яки шәһәр оешмаларыннан килгәндә эш күләме арта. Бүгенге көндә СВО сугышчыларына 6 тонна гуманитар йөк озатылган, штаб яшьләр үзәгендә урнашкан. Белешмәләр өчен телефон 26 01 01. Леногорскда яшьсмерләр белән ВИЧ инфекция турында сөйләштеләр. Логос үзәгендә наркоманияны һәм ВИЧны профилактикалау темасына лекция узды. Катлаулы һәм гади булмаган темага аралашу ничек оештырылды? Алдагы материалда. ВИЧ-инфекция йоктыручылар саны буенча Леногорск районы беренче урында тора. Ел башыннан әлегә ауруны йоктырган 42 кеше ачыкланган.
Олар арасында бер бала да бар, инфекция аңа ана карнында ук йоккан. Ауруларның күбесе үз статусын белмәгәндә, чөнки инфекция еш кына билгеләрсез узам. Психолог әйтүенчә, балалар белән физиология, гигиена, шул исәптән jinsi юл белән юга торган аурулар турында сөйләшергә кирәк. Бу аларның сәламәтлеген саклау өчен мөһим. Әлеге дәрестә балаларга ВИЧ-инфекцияның нинди авыру булуы турында, вирус юктыру юллары һәм иң мөһиме аны кисәтү турында җиткерделәр. Моннан тыш, белгеч билгеләп үткәнчә, кул кысышу, кочаклашу һәм хәтта үбешү аша ВИЧ юктыру куркынычы юк. Мондай очрашулардан соң кисәтелгән, димәк коралланган принцибы эшли башлый. Дәрес ахырында балалар авыру эләктермәс өчен сәламәт яшәү рәвеше алып бару, психоактив матдәләр кулланмау, мөнәсәбәтләрне мәхәббәт һәм ышанычка кору, шулай ук шикле очракларда даими рәвештә ВИЧ-ка тест узу мөһим дигән нәтиҗәгә килде. ВИЧ-ка канны Лениногорск поликлиникасында тапшырырга мөмкин, тест бушлай һәм аноним башкарыла. Әлмәт онкология диспансерында күкрәк яман шешенә каршы көрәш көне уңайыннан тематик акция уздым. Теләге булган һәркем сәламәтлеген тикшерә алдым. Ачык ишекләр көнен беренче чиратта күптән түгел һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үткән мөгаллимнәргә бүләк итәргә булганнар. Табиблар билгеләп үткәнчә, аурулар саны елдан-ел арта, әмма исән калу очраклары да күп. Бигрәк тә дәваланганнан соң беренче 5 ел иң мөһим чор ди белгечләр. Акция барышында табиблар 20-дан артык кешене кабул итте. 22 елда республикада һәм Әлмәт районында халык аеруча йөрәк-кан тамырлары ауруларыннан үлгән. 2нче урында онкология, 3лекне ковид йомгаклый. 4нче урында тышкы сәбәпләр, 5нчедән үпкә аурулары. Ел башыннан Әлмәт тикшерүчеләре судка 300-дән артык җинаятьче җибәргән. Аларның 40-ка якыны киләсе материал героеның эш нәтиҗәсе. Татьяна Сотникова 12 хезмәттәше кебек үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Россиядә тикшерү органнарына 31 ел тулды. Тикшерүчеләрнең эш көне ничек уза? Алдагы материалда. Приходилось все просматривать, чтобы найти одно дело. Татьяна Сотникова 22 еллык стажга ия тикшерүче, һөнәри тәэсир итте микән, әллә тумыштан килгән, сәләтләре хезмәтендә чагылыш табамы, әмма аның һәр эшендә тәртип. Бу үз чиратында судта тикшерү сыйфатына да йогынты ясый ала. Беренче чиратта эшкә яңа гына килгән тикшерүчеләрне җинаятьнең асылын дөрес җиткерергә һәм хронология буенча җинаятьне торгызырга өйрәтәләр. Бывает дни не встаешь из-за компьютера, а бывает дни не садишься за компьютер. Вакыйга булган урынга чыгуларны исәпкә алмаганда тикшерүче маршруты нигездә 2 ноктадан тора: эш бүлмәсе һәм архив. Хезмәт урынындагы бер төрлелектән кешеләр белән аралашу коткара. Кемдер үзе килә, кемнеңдер янына үзеңә барырга кирәк һәм дежурда туру зарур. Тикшерүчеләргә төрле авырлыктагы җинаятьләр белән шөгыльләнергә туры килә. Алар эшендә сезонлы вакыйгалар да була. Кичкенә урлашулар гадәттә җәйгә туры килә. Кышын яңа ел чорларында көнкүреш ыгы-зыгылары еш була. 23 яшендә Татьянаның бай шәхси тәҗрибәсе тупланган. Вот сейчас можно точно сказать, если у нас угнали что-то такую классику советскую, шестерки, семерки, это значит просто кто-то от одного пункта до другого доехать хотел. Пьяненький, так скажем, молодежь. Ел башыннан Әлмәт полиция бүлегенең тикшерү хезмәте аша 300-дан артык җинаятьче үткән, аларның якынча 40-ын судка Татьяна Сотникова тапшырган. Башка бүлекчәләрдәге коллегалары кебек үк тикшерүчеләрне хафага салган төп юнәлеш милеккә каршы һәм наркотикларның законсыз әйләнеше өлкәсендәге җинаятьләр. Знамя труда һәм Әлмәт таңнары газетларына язылу сезоны башланды. Шәһәр һәм районның төп яңалыкларыннан хәбәрдар булу өчен басмаларны почта бүлекчәләрендә, Россия почтасы сайтында яки дәүләт хезмәтләре порталында рәсмиләштерергә була. Күп еллар дәвамында газетларның байтак тугры язылучылары барлыкка килде. Отышлы саналган альтернатив язылуны рәсмиләштерүчеләр яңа номерларны редакциягә килеп ала. Вы пока идите, я вам чек прикреплю, ладно? И отдам квитанцию. Знамя труда газетасының яңа саны артыннан Чәчкә Маликова редакциягә һәр атна саен килә. Ханым басманы 67 ел дәвамында яздыра. Бигрәк тә аңа нефтчеләр һәм әлмәтләр тормышы турындагы язмалар кызыклы. Мәкалә геройлары арасында Чәчкә Маликова үзе дә бар. 66 елгы санның бер полосасы аңа һәм тагын берничә хатын-кызга багышланган. Басмада аларның коммунистик төзелештә актив катнашуы һәм югары казанышлары билгеләп үтелә. Знамя труданың тугры язылучылары арасында Любовь Булатникова да бар. Ул газетаны 50 елдан артык укый. Гаиләдә яңа номерны өлкәннәр генә түгел, яшьләр дә көтеп ала.
Даими укучы буларак Любовь Булатникова басмадагы материалларның сыйфаты һәм актуальлыгы югалмый ди. Газетаны беренчеләрдән булып алу һәм яңалыклардан хәбәрдар булу өчен редакциягә атна саен Хаҗи Вәлиев та килә. Яше дә бәйрәм көннәрендә редакциягә килергә киртә була алмый. Хаҗи ага газета белән ул чыга башлаган еллардан ук таныш. Знаменторда газетасының даими укучылары буларак шәһәр һәм районның төп яңалыкларыннан хәбәрдар булыр өчен газетага язылырга кирәк. Моны почта бүлекчәләрендә, Россия почтасы сайтында яки дәүләт хезмәтләре порталы аша эшләргә була. Тулырак мәгълүматны 44 05 88 телефоны аша белергә мөмкин. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.